Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина Алгатова кайбер темалар турында кыскача. Оңышсыз калмаячакбыз. Тукай районында язгы чәчү эшләре бара. Вакытлыча оештырылган базарларда үсентеләр сата башладылар. Аларны нинди бәядән сатып алып була? Ишекләр ачык, кирегез. Мондый хәбәрне Чаллы халкы акыллы домофон кушымтасында күргән смартфоннарга кыска хәбәрләр килә башлады. Алар шәһәр халкына һава һөҗүме куркынычы турында хәбәр итә. Бу ничек эшли һәм яңалыкка чаллылар ничек карый, тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Менә шундый кыска хәбәрләр хәзер чалларның җайланмаларына килә. Алар смартфон экранында чагылыш таба, хәбәр хәтта кушымта актив булмаса да килә. Һава һөҗүме куркынычы игълан ителгән очракта подъезд ишекләрен бердәм дежур диспетчерлык хезмәте вәкилләре ача. Диспетчер ГИДД с города открывает централизованно все двери домофонов, и при этом пользователи приложения получают пуш-уведомление о том, что объявлена угроза воздушной атаки. Также в случае захода в приложение будет информационное сообщение о том, что подъездные двери открыты и можно использовать подъезд в качестве укрытия. Яңалыкны Чаллы халкы да бәяләргә өлгерде. Алар сүзләренчә мондый белдерүләр куркыныч турында вакытында белергә ярдәм итә ала. Чаллар белдерүне телефонда күргәч һәм шәһәрдә сирена ишеткәч бераз курыкканнарын таныйлар, ләкин паникага бирелмиләр. Приходило уведомление. Ну, удобно, конечно, а так, в принципе, вот на улицу выйдешь, особо нету такой паники, люди просто спокойно идут и все. Это хоть какой-то ориентир, хотя паники не было, все спокойно шли по своим делам. Это очень удобно, намного удобнее, особенно когда ты спишь, если ты можешь окна там закрыты, ты можешь не услышать, да, сирены, а телефон все-таки сработает. Я думаю, что это прям классное нововведение. Мне сегодня приходило уведомление об открытии дверей, в домофоне звучали, что можно зайти, двери открыты. Это удобно, это очень безопасно, так скажем, потому что не всегда можно оказаться рядом со своим домом, можно быть далеко от него, поэтому да, я считаю, это очень-очень здорово. Һава һөҗүме куркынычы гамәлдән чыгарылганда бердәм дежур диспетчерлык хезмәте диспетчеры подъездларны яба һәм халыкка ракета яки пилотсыз куркыныч режимы бетерелде. Ишекләр ябык дигән хәбәр килә. Лилия Гатина, Яна Вальдюфен, Исиксанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Оңышсыз калмабыз. Тукай районында язгы чәчү эшләре бара. Быел ул гадәттәгедән соңрак калган, ләкин фермерлар һәм аграрийларның монда гаебе юк. Алар әйтүенчә, техника яңа, хезмәткәрләр җитәрлек, ләкин һава торышы мөмкинлек бирмәде. Җылы белән сөендермәде, әмма явым-төшем киресенчә артык күп булды. Шуның аркасында кырларга чыгу мөмкинлеге дә булмады. Игенчеләр алдында кыска вакыт эчендә барысында төгәлләү бурычы куелган. Безнең төркеме бер авылда булды һәм чәчү эшләренең ничек баруын карады. Тукай районының Мирас авылында язгы культуралар арпа, солы, шулай ук ашлы кукуруза чәчүне төгәллиләр. Эшләр 4000 гектардан артык майданда башкарыла. Аграрийлар әйтүенчә, быел һава торышы бик уңайлы булмады. Еш кына яңгырлар яуды, кар да булды, салкын да булды. Шуңа күрә эшкә иртәрәк керешү мөмкинлеге булмады. Без инде иртә яздан, апрельдән басуга чыгарга планлаштырган идек, ләкин яңгырлар аркасында, температура түбән булу аркасында, әле без менә май башында яңа чәчүгә керешәбез. Бүгенге көндә 4 чәчү агрегаты язгы кырышларына кереште. Бер кишәрлектә көзге культураның 36 сорты будай чәчелгән. Алар барысы да Россиянең төрле шәһәрләреннән китерелгән. Бу үзенә күрә эксперимент. Шулай итеп, аграрийлар кайсы төрнең Татарстан Республикасының климатик шартларына күбрәк туры килүен карыйлар. Белгечләр шытымнарны, уңышны һәм башка критерийларны бәяләячәк. Хәзер инде без шөгыльләнәбез. Менә бу җирлектә һәр елны үрчетәбез, яңа төрле орлыклар һәм нинди орлыклар бу климатический зонага нинди алар үзләрен үзләштерәләр. Без шуларны менә шушы җирлектә сыныйбыз. Чәчү эшләренә 90ннан артык заманча агрегат, 196 трактор җәлеп ителгән. Механизаторлар җитәрлек дип хәбәр итте Тукай районы башлыгы Камил Нәҗмиев.
Бүгінгі күндө енді біздің 80 мыңнан артық жерлеріміз, шешілік жерлері. Шоның енді 66 мың гектардан артығы біз язғы шешу ішлерін башқарабыз. 12.300 гектарын енді күзден шешіп балдырылған культуралар еді. Бүгінгі күндө шоның 27 мың гектары біздің айтабыз енді зерновой үсімліклеріне, бұл енді біздің бұдай, арпа. Игенчиләр әлеге һава торышы мул явым-төшем рәвешендә сюрпризлар китермәс дип өметләнәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Бильданов, Яңалыклар. Вакытлыча оештырылган базарларда да үсентеләр сата башладылар. Киштәләрдә алма һәм җиләк үсентеләреннән алып петунияларга кадәр бөтен нәрсәне күрергә мөмкин. Сатучылар билгеләп үткәнчә, быел бәя аз гына күтәрелгән. Үсентеләрне нинди бәядән сатып алып була? Киләсе минутларда сөйләрбез. Сатуда чәчәк, җиләк, җимеш һәм яшелчә үсентеләре, шулай җимеш агачлары үсентеләре бар. Сатучылар сүзләренчә, аларга бәяләр бераз үзгәргән. Әйтик, узган ел помидор өчен 80 сум сораганнар, быел 90. На огурцы цена от 100 рублей, зависит от возраста. 250 – это самая высокая цена уже на плодоношение с усиками. Все идут гибриды. С 90 рублей баклажаны. Баклажаны идут гибриды, не сорта, поэтому цена вот такая вот эта. Но есть, конечно, баклажаны и подешевле, но это идут уже сорта, такие вот как алмаз. Они сорта намного дешевле, чем гибриды. Виолы у нас стоят 80 рублей в этом году, в том году были 70. Петунии по 70 рублей. Бархатцы они у нас в контейнерах по 400 рублей. Вербены по 80 рублей. В горшках цветы очень красивые, вот по 600, по 700. Шолы халкы билгеләп үткәнчә, җирендә шактый җылынган һәм хәзер үсентеләрне ачык грунтка утырту өчен вакыт җиткән. Покупаем рассаду для детского сада, для клумбы. Цена не поменялась на каждый год. И мы у этого поставщика берем каждый год. Розы всегда приживаются, всегда хорошо. Спасибо большое им за их труд, а нам сделать красивый детский сад уютный. Помидоры, огурцы, все это такое сама выращиваю. Ягоды, клубнику. Вот цветы только покупаю. Не подорожал, по-моему. Таш кабак, җиләк һәм борыч бәясе элеккегечә калган. Аларны 80 сумнан 200 сумга кадәр сатып алырга мөмкин. Лилия Гатина, Яна Вальдзюфа, Нисиксанов, Яңалыклар. Язга арыганлык, хәлсезлек һәм йокымсырау ешкына бу витаминнар җитмәү белән бәйле. Аларны тулыландырырга йөрәк көнчыгыр затлы ризыклары ярдәм итәчәк. Аларны Камчатка балыгы һәм Олдыгы күргәзмә ярминкәсендә Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Йөрәк көнчыгыр затлы ризыкларын рационга кертсәң, язга витаминоздан котылып була. Киштәләрдә 35 төрдән артык балык һәм кызыл улдык бар. Камчатка балыгы һәм Олдыгы ярминкә күргәзмәсе үз продукциясе белән дан тота. Шуңа күрә аны алырга чалыга башка шәһәрләрдән дә киләләр. Икра зернистую купили мы из Актандырского района. Проездом заехали сюда, решили купить. Самый, наверное, полезный белок, который создала природа. Самый ценный. Ассортимент прекрасный, девочки. Рыба прекрасная. Икру пробовали. Хорошая икра. Бутерброды делаем в основном. Очень вкусная королевская лосось. И икра очень вкусная, очень натуральная, очень полезная. Витамины там. Спасибо большое, что часто приезжают. Здесь у них всегда хорошая. Один к одному икра. Бутерброды делаем. Тунец, палтус, майлы балык, Сулейман балыгы бирдә турдан-тур Камчаткадан китерелгән табигый яшәү тирлегендә яңа тотылган балык. Алар йөрәк көнчыгышның экологик чиста һәм үтә күренмәле сулыкларында тотылган. Шуңа күрә ул тәмлегенә түгел, файдалы да. Привезли вам всеми любимый королевский лосось, очень вкусная, дикая рыба, она богата витаминами, микроэлементами, очень вкусная. Всем рекомендую детишкам, беременным. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Камчатканың тагын бер визит карточкасы кызыл улдык. Бөртекле һәм шома белән тозлы. Йөрәк көнчыгыр затлы ризыкларын Камчатка балыгы һәм Олдыгы ярминкә күргәзмәсендә 11 майдан 16 майга кадәр сатып алырга мөмкин. Сезне Green сәүдә үзәгендә беренче катта көтеп калалар, үзәк керү урыны. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 11 по 16 мая. ТЦ Грин, центральный вход, остановка Глобус. Успей купить новый автомобиль «Лада» с выгодой до 20% по госпрограмме. Грант от 630 тысяч рублей. Подарки каждому покупателю. Обмен авто по рыночной цене. Автосалон 2000. Проспект Казанский, 226. Строение 2.